Институт истории в последние годы обращает самое серьезное внимание этой проблеме, так как проблема изучения истории и культуры татарских общин, находящихся в эмиграции, она имеет не просто научное, но и политическое значение, так как она свидетельствует о единстве татарской нации, несмотря на пространство, несмотря на идеологические разногласия, несмотря на различные социальные катаклизмы. Ибрагимов лично внес огромный вклад в распространение информации о Японии в мусульманских странах. После своей поездки в Японию он написал путевые дневники, вот, кстати, сейчас говорили об этом, которые оказали огромное влияние на формирование позитивного имиджа Японии в исламском мире. Açık konuşmam gerekirse Tokyo'ya gitmeden önce Tatarları Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda emeği geçen Yusuf Akçura, Ayaz İshaki gibi isimlerle biliyordum. Ama bu kadar geniş bir coğrafyada bu kadar güçlü bir diasporası olduğunu bilmiyordum. Japonya'ya gittikten sonra bu kadar uzak bir ülkede, bu kadar o ülkeye entegre olmuş ve o ülke içerisinde güçlü bir konum elde edebilmiş bir Tatar diasporasının kalıntısıyla karşılaşmak beni gerçekten şaşırttı. Şanslıyım çünkü o Tatar diasporasının belki de son gerçek başkanı diyebileceğimiz Temimdar Muhit Bey'le de tanıştım ama 2008 yılında vefat etti bence. Bugün o diaspora sayısı az kalmış durumda. İkinci kuşak gençler genelde Amerika'ya ya da başka ülkelere gitmişler. Ama kalıcı bir iz bırakmışlar. Mesela Tokyo'daki Tokyo Camii bize şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin mülkiyetinde oradaki Tatar diasporasının bir hediyesidir. Aslında şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Tatarların kültürlerine ve kimliklerine yabancı bir toplumda entegre olmalarına rağmen bağlılığı biz Türklere de örnek olabilecek seviyede. Хәзерге күзлектән чыгып караганда, Япониядагы татарларның хәле, вазгыяте нинди вазгыятьтә? Ничек күз алдыйсыз аларны? Бу беренче яктан бик уңай ситуация, чөнки алар инде күптән тулысынча япон җәмгыятенә интеграцияләнгән һәм аларның дәрәҗәләре бик зур. Чөнки шул ук Габдрәшит Ибраһимовтан алып инде алар татарлар үзләренә карата Япония халыгына, Япония дәүләтендә ихтирам тудыра алганнар. Һәм җирле традицияләрне, җирле вазгыятьне хөрмәт итеп, алар шул ук үзләренең телләрен, традицияләрен югалтмаганнар. Әмма кызганычка каршы менә бүген докладта әйтелеп узды, инде менә бу лекеге иске мөхаҗирләрдән инде аларның буыннардан анда Япониядә бик аз кеше калган, чөнки аларның күбесе төрле сәбәпләрдән Төркия яисә Америка Кушма Штатларына күчеп киткәннәр. Хәзер инде анда бик аз гына шул иске буын дәвамчылары калган. Әмма инде сез беләсез, хәзер глобализация заманында белмим инде аларны мөхаҗирләр дип әйтеп буламы? Алар бәлкем дөнья гражданнары. Хәзер инде безнең Россиядән дә кайбер татарлар, эшмәкәрләр Япониягә күчеп, анда үзләренең эшләрен табып, үзләренең бизнесын корып тормыш коралар. Димәк, анда хәзер нидер яңа буын татарлар барлыкка килде. Менә алар алдында әлбәттә бик зур җаваплык. Шул менә зур дәрәҗәне югалтмаска һәм татарларны Япония җәмгыятендә дәге урынын саклап калырга дигән шундый җаваплык тора аларның алдында.